Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 3 апрель җомга көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган узган гасырда нефть һәм углерод ягулыгы өчен алып барылган көрәшнең киләсе чорда су өлкәсендә булачагын әйтте. Дәүләт су эшләре гомум мөдирлеге тарафыннан төзелгән яңа корылмаларны ачу тантанасында катнашкан Эрдоган климат үзгәреше, корылык, халык саны арту, гадәттән тыш шәһәрләшү һәм сәнәгатьләшү кебек факторлар аркасында килеп чыккан проблемаларның су ресурсларына басымны арттыруын ассызыклады. Илбашы дөньяда 2 миллиард 200 миллион кешенең эчәргә яраклы суга ирешә алмавын, бөтен дөнья су үсеше хисабында 2050 елга кадәр якынча 6 миллиард кешенең җитәрлек чиста суга ирешә алмаячагы фаразлануын билгеләп үтте. Һәр өлкәдә көч көндәшлеге көчәя барган гасырда иң стратегик һәм иң кыйммәтле ресурс су. Ул шулай ук җитештерү һәм энергияның да төп элементы, диде илбашы. Ул Төркия тирәсендә барган кайнар конфликтларга караганда моның билгеләрен хәзердән үк күреп булуын әйтте. Эрдоган дөньядагы су ресурсларының бары тик 2,5%-ның гына төче су булуын һәм дөньяда 1960 елда 3 миллиард булган халык санының бүгенге көндә 8 миллиардтан артуын, ләкин явым-төшем күләменең үзгәрмәвен ассызыклады. Төркия, АКШ һәм Израильнең Иранга каршы һөҗүмнәре дәвам иткәндә якын көнчыгышта арткан киеренкелекнең бөтен төбәккә җәйле алачагын кисәтеп, дипломатиягә яңадан игътибар бирергә чакырды. Төркия Җөмһүрияте Милли саклану министрлыгының матбугат һәм халык белән мөнәсәбәтләр киңәшчесе контр-адмирал Зәки Актүрк атна кичен ясаган белдерүендә Израиль һәм АКШның Иранга каршы һөҗүмнәре белән башланган Иранның Израильгә каршы җавап кайтаруы һәм Фарсы култыгындагы АКШ хәрби һәм финанс активларына һөҗүм итүе белән көчәйгән сугышның тагын да киңрәк төбәккә җәелүе куркынычының дәвам итүен искәртеп узды. Контр-адмирал Актүрк бөтен килешмәүчәнлекләр халыкара хокук нигезендә диалог һәм дипломатия аша хәл ителергә тиеш диеп, бу юнәлештәге тәвәккәл тотышыбыз һәм бу өлкәдәге тырышларыбыз дәвам итә. Без төбәгебезнең тынычлыгына һәм тотрыклылыгына зыян китерә торган низагларның мөмкин кадәр тизрәк тәмамлануына өметләнәбез, дип белдерде. Контр-адмирал Актүрк Ливан, Сүрия һәм Фәләстин белән бергә бик күп фронтта дәвам итүче Израиль хәрби һөҗүмнәрен дә гаепләде. Израильнең Ливандагы һөҗүмнәренең халыкара хокукны һәм гуманитар хокукны бозуына басым ясаган Актүрк бу һөҗүмнәрнең БМО тынычлык көче персоналыннан 3 кешенең үлеменә сәбәп булуын хәтерләтте. АКШта урнашкан 100дән артык сайланган халыкара хокук белгече ачык хатка кул куйды. Анда АКШның Иранга һөҗүмнәре потенциаль сугыш җинаятьләре булырга мөмкин дип кисәтелде. Хатта илбашы Дональд Трампның энергетика һәм тоз эшкәртү заводларына һөҗүм итү белән янаулары турында сүз бара. Гарвард, Йель, Стэнфорд һәм Калифорния университеты галимнәре АКШның бу гамәле халыкара хокук нигезендә җитди борчулар тудыра дип белдерде. Трампның Иранга күңел ачу өчен генә һөҗүм итү вәгъдәсенә сылтама ясап, белгечләр Пентагон башлыгы Пит Хексетның АКШ акылсыз сугыш кагыйдәләре буенча сугышмый дигән сүзләрен тәнкыйтьләделәр. Рәсми затларны БМО уставын хөрмәт итәргә һәм гражданнарны яклауга өстенлек бирергә чакырдылар. Just Security сәяси журналында бастырылган хатта гражданнар арасында корбаннарның артуы һәм сугышның көненә 2 миллиард долларлык үз кыйммәте гаепләнде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Берләшкән Милләтләр Оешмасының качаклар эшләре буенча югары комиссариаты мәгълүматларына күрә, соңгы айда Ливанда Израиль һөҗүмнәре аркасында 1 миллионнан артык кеше күченеп киткән. Комиссариат вәкиле Бабар Балоч Анадолу агентлыгына хәлнең көннән-көн начарлануын белдерде. Без Израильнең эвакуация боерыкларын, аннары һөҗүмнәрне күрдек һәм кешеләр күченеп йөри башлады, диде Балоч. Хәзерге вакытта 130 меңнән артык кеше 600дән артык коммуналь сыену урыннарында яши. Күбесе өметсезлеккә дучар һәм травма алган. Форсы култыгы хезмәттәшлеге шурасы гомумсәр катибы БМО Миллек шурасын Ормуз бугазын Иран һөҗүмнәреннән саклау өчен көч куллануга рөхсәт бирергә чакырды. Иран якын көнчыгышта 1 ай дәвам иткән низагны китереп чыгарган АКШ һәм Израиль һөҗүмнәренә җавап итеп, бу мөһим су юлы өстеннән контрольне көчәйтте, ягулык ташуны туктатты һәм глобаль базарларны какшатты. Бахрейн бугазы аша ирекле үтүне тәэмин итү өчен дәүләтләргә барлык кирәкле чараларны кулланырга рөхсәт итүче карар проектын тәкъдим итте. Чыганаклар әйтүенчә, вето хокукына ия булган Русия, Кытай һәм Франция текстка күп санлы үзгәрешләр кертелгән булса да, моңа кискен каршы чыккан. Техран һәм Москва җитәкчелекләре стратегик Ормуз бугазы аша диңгез юлын рәсми рәвештә күзәтү өчен тарихи протокол әзерли. Иран тышкы эшләр министры урынбасары Казем Гарибабади пәнҗешәмбе көнне ачыклау ясап, 2 яр буе дәүләтенең бу мөһим су юлын күзәтү өчен тыныч вакыттагы координацияләрне рәсмиләштергәнен җиткерде. Бу адым дөньяның иң мөһим энергия коридорларының берсендә халыкара көймәләр өчен куркынычсыз юлны гарантияләүгә һәм хезмәт күрсәтүне җиңеләйтүгә юнәлтелгән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Аваз радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркия Авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Хәзер кулыгызда нәрсә бар? Көненә уртача ничә сәгать экранга карап вакыт уздырасыз? 3 сәгатьме, 5 сәгатьме, югыйсә тагын да күбрәкме? Ә сезнең миегез белән нәрсә була? Оксфорд, Гарвард, Массачусетс дөньядагы иң абруйлы университетларның тикшерүләре дә шул ук нәрсәне сөйли. Баш миебез көчсезләнә, таркала, чири. Син уйлаганда да социаль медиа синең игътибарыңны, хәтереңне, эмпатия сәләтеңне бетерә. Ләкин яхшы хәбәр шул, шешелешләр бар. Әгәр сез әзер икән, миегезне коткару вакыты җитте. Бүген без барыбызны да борчыган тема турында сүз алып барабыз. Цифрлы чорның яңа куркынычы, минең көчсезләнүе, аның чирүе. Сәгатьләр буе социаль медиада вакыт уздырасызмы? 5 минут кына карап алам дип әйткән социаль медиа карау ничә сәгатькә сузыла? Нәкъ менә бу вакытта безнең миебез куркыныч астында. Цифрлы медиа куллану бигрәк тә яшьләр арасында бик тиз арта. Бу арту җитди нәтиҗәләргә китерә. Когнитив кимү, психик ару. АКШтагы Бостон балалар хастаханәсе тикшерүчеләре бу процессны проблемалы интерактив медиа куллану дип атыйлар. Тикшерүләр нәрсәне күрсәтә соң? Игътибарлы бул, чөнки нәтиҗәләр чыннан да уйланырга этәрә.
Социаль медианы артык куллану яшьләрнең игътибар вакытын кыскарта һәм минең табигый ял циклын боза. 2024 елда Оксфорд университетында үткәрелгән тикшерүләр күрсәткәнчә, минең даими рәвештә стимулларга дучар булуы игътибарны читкә юнәлтү, зиһен арыганлыгы һәм когнитив кимү симптомнарын китерә. Тагын да борчыганы шул, цифрлы медиага бәйлелек социаль мөнәсәбәтләрне какшатып кына калмый, ялгызлык һәм депрессия дәрәҗәсен дә арттыра. Массачусетс технология институтының фактлары хәлне тагын да конкретлаштыра. Даими экран куллану миф функцияларын әкренәйтә һәм бу гына түгел, яшьләрдә эмпатияның кимүенә дә китерә. Белгечләр әйтүенчә, минең цифрлы стимулларга артык дучар булуы белән кешеләр әйләнә-тирә мөхиттән аерыла һәм чын барлыкка яраклашуда кыенлыклар кичерә. Нәрсә ул минең көчсезләнүе, чирүе, таркалуы? Бик борчылу яңгырый, әйеме? Нейропсихолог Мәрвә Точадоры бу мәсьәләне булай дип аңлата. Игътибар белән тыңлагыз, чөнки аның сүзләре барыбыз өчен дә бик мөһим. Күпчелек вакытыгызны көлкеле видеолар карап үткәрү күңелле, ләкин сез бары тик шуны гына эшлисез икән, миегез кирәкле күнегүләрне алмый дигән сүз. Уйлап карагыз, сезнең миегез мускул һәм башка барлык мускуллар кебек үк көчле булып калу өчен аңа тырышлык куярга кирәк. Әгәр сез даими рәвештә бер үк төрле аз көч таләп итә торган материал карыйсыз икән, миегез үткен булып калу өчен кирәкле күнегүләрне алмый. Һәм шулай итеп көчсезләнә башлый. Doğru тагын шуңа басым ясый. Экранда даими рәвештә скроллинг белән мәшгуль булу минең мәгълүматны котлау һәм саклау сәләтен какшата. Һәм бу да җитмәгән кебек, минең планлаштыру, оештыру, проблемаларны чишү, карар кабул итү кебек функцияларын да киметә. Хәзер дом-скроллинг төшенчәсенә тукталыйк. Бәлки дә сез бүген өйрәнәчәк иң мөһим терминнарның берседер ул. Дом-скроллинг начар хәбәрләр агымы белән батып калу дигәнне аңлата. Кызганыч, без кешеләр уңай мәгълүматкә караганда тискәре мәгълүматкә өстенлек бирәбез һәм аны истә калдырабыз. Шуңа күрә күңелсез хәбәрләр ишетү тагын да начар мәгълүмат эзләүгә китерә. Bir тикшерү күрсәткәнчә, тискәре хәбәрләрне артык күп кулланган кешеләрнең психик һәм хәтта физик сәламәтлеге зәгыйфрәк була. Без нәрсә эшли алабыз? Яхшы хәбәр шул, чишелешләр бар. Белгечләр әйтүенчә, цифрлы детокс нәтиҗәле чишелеш була ала. Гарвард университеты нәтиҗәләре бик өметле. Атнага бер көн цифрлы җиһазлардан ерак тору когнитив функцияларны яхшырта һәм психик арыганлыкны киметә ала. Физик активлыкны арттыру, экран алдында вакытны чикләү, булар безнең миебезгә ял итәргә һәм нәтиҗәлерәк эшләргә мөмкинлек бирә. Цифрлы медиа грамоталылыгы күнекмәләре бик мөһим. АКШ һәм Европада үткәрелгән тикшерүләр күрсәткәнчә, медиа грамоталылык семинарларында катнашкан яшьләр цифрлы медиа куллануны аңлырак идарә итәләр. Нейропсихолог Доуруның айрыша гаиләләр өчен берничә мөһим киңәше бар. Ата-аналар балаларына искә төшерүче сигналлар куеп, үз-үзләрен контрольдә тотуга ярдәм итәргә тиеш. Санлы детокс та зур әһәмияткә ия. Тикшерүләр күрсәткәнчә, социаль медиадан кыска вакытлы тәнәфес ясау психик хәлне яхшырта.
Бүгенге тапшыруны тыңлаганнан соң, сез эшли алырлык иң яхшы эш телефоныгызны шиткә куеп, чынбарлык белән элемтәгә керү. Мейегез сезгә моның өчен рәхмәт әйтер. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркия Авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең яңа бүлемендә Хаҗи Бәйрәм Әнкараның рухи архитектор язмасын тәкъдим итәбез. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Хаҗи Бәйрәм Вәли төрки суфичылыкта иң әһәмиятле шәхесләрдән берсе. Ул 1350 еллар тирәсендә Әнкараның Солфасал авылында төркмән гаиләсендә дөньяга килә. Яшь чагында мәдрәсәдә укый һәм ислам фәннәрен тирәнтен өйрәнә. Мөгаллим вазифасын башкарып карый, тик рухи сусавы аны Кайсеридәге Сомонҗы баба янына китерә. Аның җитәкчелегендә суфичылык юлына кергән Хаҗи Бәйрәм соңыннан остазының рөхсәтен алып Әнкарага кире кайта һәм үз дәргахын төзи. Тиз арада зур шәкерт төркемен җыйган әлеге шәхес Бәйрәмия мәктәбенә нигез салучы буларак төрки дөньяда тирән эзләр калдыра. Хаҗи Бәйрәм Вәли үзе яшәгән чорда төркчелеккә һәм төрек теленә әһәмият бирү белән игътибарны җәлеп итә. Ул вакытта ислам дөньясында гыйлем һәм әдәбият теле буларак гарәпчә һәм фарсыча кулланыла. Остаз төрки телгә өстенлек бирә һәм әңгәмәләр белән илаһиләрне халык аңлый торган гади төрек телендә башкара. Бары тик сөйләгәндә генә түгел, язма әсәрләрдә төрки теленең куллануына этәргеч бирә. Ясәви традициясе стилендә төрекчә шигырьләр һәм дини әсәрләр яза. Ул чордагы суфилар арасында төркилек агымының әйдәп баручысы саналучы Хаҗи Бәйрәм Вәли бары үзенең әсәрләрендә генә түгел, шәкертләренеке белән дә төрек телен югарыга күтәрә. Дәвамчылары Языҗы углы Мәхмәд, Языҗы углы Әхмәд Биҗан һәм Әшрәф углы Руми суфичылык әсәрләрен гарәпчә урынына төрекчә яза. Моның нәтиҗәсендә төрек теле дини һәм суфи фикернең төп йөртүчесенә әверелә. Хаҗи Бәйрәм Вәлинең төркилеккә биргән әһәмияте тел белән генә шикләнми, социаль тормыш тәртибендә дә күренә. Ул шәкертләрен тир түгеп эшләп яшәргә, җиргә бәйләнергә һәм авыл хуҗалыгын өйрәнергә этәрә. Әнкарадагы дәргахында һәр шәкертенә һөнәргә, басу кырларга яисә авыл хуҗалыгы белеменә ия булырга киңәш бирә. Шулай итеп аларны җитештерүче кешеләргә әверелдерә. Тарихчы Мәхмәт Айни аның бу тырышлыкларын рәхмәт белән искә алып, "Әй бөек төрек әүлиясе, мәдәният мәйданында безгә шундый файдалы юл күрсәттең ки" дип эндәшә. Чыннан да Хаҗи Бәйрәм төрек кимлеген ныгытуны үзенең вазифасы дип саный. Телдә, мәдәниятта һәм яшәү рәвешендә бердәмлек тәэмин итеп Анадолуда милли үзаң һәм рух булдыра. Хаҗи Бәйрәм Вәли суфи әйдәп баручы буларак исламның асылына туры китереп яшәүе һәм яшәтүе белән таныла. Ул диннең тышкы күренеше кадәр үк рухына да әһәмият бирә. Остаз пәйгамбәрнең "Ярлылык минем горурлыгым" сүзен үзенә юл күрсәтүче итеп ала. Дөнья нигъмәтләре белән кызыксынмыйча басынкы рәвештә яши. Хаҗи Бәйрәм Вәли Анадолуда ислам диненең төрек җәмәгатьчелеге тарафыннан үзләштерелүенә зур өлеш кертә. Моның берничә үлчәме бар. Беренчесе тел һәм әдәбият юлы белән кертелгән өлеш. Хаҗи Бәйрәм һәм суфилары төрекчә әсәрләр биреп, ислам тәгълиматларын халык аңлаячак телдә җиткерә һәм тарата. Ул Юнус Әмрә башлаган төрекчә илаһи һәм шигырь традициясен 15нче гасырда дәвам иттерә. Шулай итеп, суфи фикерләвен төрек халык мәдәниятенең аерылмас өлеше хәленә китерә. Аның шәкертләре төрек
ислам әдәбиятына үлемсез әсәрләр бирә. Хажы бәйрәм җитештергән шәхесләрнең берсе Акшамсетдин Истанбулны яулап алганда Фатих Солтан Мәхмәтнең рухи юл күрсәтүчесе була. Хажы бәйрәм Вәлинең иң ачык тәэсирләреннән берсе Анкара шәһәрен рухи үзәккә әверелдерүе. 14нче гасырның ахырларында кала эшмәкәрлек традицияләре хөкем сөргән сәүдә һәм дини үзәк була. Тик Хажы бәйрәм килгәч, әлеге роль тагын да зур тирәнлек һәм дәвамлылыкка ирешә. Ул Сумунҗы бабаның әмере белән Анкарага кире кайткач, шәһәрнең уртасында үз мәркәзен төзи. Хәзерге вакыттан да Хажы бәйрәм мәчете бар. Тиз арада төрки дөньяның һәр почмагыннан кешеләр бу яңа туган рухи кояшның яктысына тартыла һәм Анкарага агыла башлый. Гыйльми әңгәмәләр, зикер әйтү мәҗлесләре, халыкка ачык нәсихәтләр шәһәрнең рухани мохитен формалаштыра. Хажы бәйрәм Вәли биредә кичергән якынча 40 ел буе бары дәүрвиш шәйх кенә түгел, Анкара халкының хезмәткәре була. Хәтта аңа Анкараның рухи хуҗасы титулы бирелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дагашипәкнең дини гыйлем иясе суфи Хажы бәйрәм Вәли турындагы язмасын тәкъдим иттек. Төрки дөньяның йолдызлары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.